Hayırlı günler, dostlar, туганнар, якташлар, милләттәшләр, шәрикләр. Менә минем сүзем еге турындaydı, бердәм дәүләт имтиханнары турында. Менә әледән әле ул сүз күтәрелә, бу еге системасы дөрес түгел, аны үзгәртергә кирәк дип әйтәләр, әйме кемдәрдер әйтә, аны бөтенләй бетерергә кирәк дип әйтә. Менә инде ачуым килмәгәй, инде бетерсәләр, бетермәделәр, үзгәртсәләр, үзгәртмәделәр инде аны. Менә хәзерге вакытта нинди халәт? Birinci класстан баланы куркыта башлыйлар, егыга әзерли башлыйлар. Еге бир алмыйсыз дип баланы, ата-ананы куркыта башлыйлар. Менә әле күптән түгел генә Мәгариф министры интервью биргән. Ул әйткән, репетиторсыз да егыны биреп була, әгәр беренче класстан әзерли башласагыз дигән. Кабат шул сүзне әйткән. Әйме, менә булай да инде әйтүемчә, менә мәктәптә шундый укучылар, ата-аналар алдында, укытучылар алдында шундый бер куркыныч әйбер шикелле итеп сурәтли башлыйлар аны. Еге бир алмыйсыз дип. Һәм менә инде баланың күз алдында шундый әйбер туа. Менә 11нче класста ниндидер куркыныч әйбер була икән, еге дигән. Аны бир алмасаң, син инде яши алмыйсың, син тормышың бетте дигән шикелле шундый вазгыять менә. Һәм менә бу әйбер, ул мин аны дөрес түгел дип уйлыйм. Ул менә стресс дип әйтәбез бит инде. Менә кешенең эченә җыела бара, аны бер нинди сантиметрлар, килограммнар белән дә үлчәп булмый. Ул әйберне менә нервный обстановка дип әйтеп була инде тудырыла. Ата-аналар өчен дә, укытучылар өчен дә, балалар өчен дә, һәм менә баланы шулай итеп куркыта башлыйлар аны. Һәм бу минемчә менә кешенең эчендә җыела бара. Һәм менә ел сайын булып тора, еге биргән вакытта ниндидер фаҗигале хәлләр, кемнедер йөрәге тота, кемдер анда үзенә кул сала дигәннән, бир алмаганнан, бирәм дип теге куркудан. Һәм инде аптырыйлар, нәрсә булды икән инде, менә әйбәт кенә укый иде бит инде, бир алайды, аны соң әйтәләр әле теге бир алмаса нәрсә булыр иде инде дип. Дөрестән дә шулай инде, менә без укыган вакытта да бит инде чыгарылыш имтиханын бир алмый калган укучылар була иде. Хәзер дә менә алар күп түгел, хәзер дә егыны бир алмый калган укучылар бар. Әмма менә шушы мәктәп тирәсендә әллә нәрсә булмый бит инде, дөньясы бетми кешенең. Билгеле күңелсез хәл инде, билгеле начар, әмма бит инде теге тормышы бетмәгән. Бу кешеләр бик аз андый бир алмый калганнар. Менә шушы стресс халәтендә яшәүчеләрнең, укучыларның искиткеч күп. Һәм әйтүемчә, менә ниндидер фаҗигале хәлләр булып тора. Еге вакытында гына түгел, мондый вакытта булса инде аны шул бәхетсез мәхәббәткә сылтап калдыралар инде яшүсмерләр нәрсәдер эшләсәләр, әйме. Минем фикеремчә, ул менә еге дә моңа зур өлешен кертә, менә мәктәпләрдәге шушындый нервлы вазгыятькә. Мин монда укытучыларны гаепләп әйтмим, менә бу бөтен илдә төзелгән мәгариф системасының шундый тискәре нәтиҗәсе дип уйлыйм, менә шушындый. Еге бир алмасаң, син инде кеше түгел дигән әйбер. Мин егыны үзем гаепләмим менә еге системасын, чөнки менә элекеге вакытта бит инде үз кимчелеге бар иде. Менә 10нчы классны бетерәсең, һәм син бер ике уку йортына гына кирип карый аласың, кирмисең икән, син ул елны кирмисең дигән сүз. Хәзерге вакытта син илнең төрле вузларына, югары уку йортларына керә аласың һәм бер генә имтихан бирәсең, аның үз плюслары бар. Әмма менә шушындый еге бир алмыйсыз дип, менә шушындый вазгыять тудыру һәм бары тик егыны гына шушы баланың менә шушылай итеп теге басып утыруын, бу дөрес түгел дигән система әле аның ансы, теге андагы соңгы араларда бераз һич югы үзгәреш керде инде, ниндидер иҗадилык керде анда баланың теге иҗадилыгына. Әмма менә бу дөрес түгел, шушы кнопкага басып утыра торган система гына төзү, мин аны һәм шушыңа баланы әзерләү, мин аны бөтенләй дөрес түгел дип саныйм үзем. Менә ул кешенең эченә әйтүемчә җыел барла. Минем фикеремчә, баланың аның бала чагы да булырга тиеш, баланың аның яшьлеге, яшүсмер чоры булырга тиеш, һәм ул менә нәкъ мәктәптә укыган вакытта бала анда мәктәптә бары тик теге егыга әзерләнү белән генә шөгыльләнергә тиеш түгел. Әмма хәзерге вакытта йөкләнеш шундый, укытучылар шушының белән генә шөгыльләнергә мәҗбүр. Һәм укытучылар инде ул теге электронный дневник белән кәгазь бюрократияга баткан, эшләргә дә белмиләр, мәктәпне тәрбия учагы булырга тиеш дибез. Хәзерге вакытта анда Мәгариф министрлыгын аны еге министрлыгы дип әйтеп була. Чөнки мәктәпләргә бәя биргәндә, менә мәсәлән, беренче әйбер, менә ул бөтен кайда стобальниклар бар, кайда егының югары нәтиҗәләре, менә шуны гына сорыйлар кебек менә мәктәпләрдән. Шундый вазгыять хәзерге вакытта. Билгеле инде дирекция моны кудыра, укытучылардан, укытучылар ата-аналардан таләп итәләр, үй эшләрен әзерләшүне инде,
Қорқыталар, балалардан сұрайлар. Һәм менә әгәр дә балаларны сез сумкаларын тотып карасагыз, күтәреп карасагыз, алар бернинди санитар нормаларга туры килми, алар шаплап тулган. Минемчә, ул элеккеге заманда ул дәрәҗәдә түгел иде. Без менә кызык өчен генә үлчәп карадык, алар тиешле санитар нормаларга менә туры килми. Һәм үй эшләре, шул кадәр дәрәҗәдәге үй эшләре элеккеге заманда менә юк иде. Үйіп бирәләр бит ул менә хәзерге вакытта шул кадәр күп үй эшләре, ул баланың менә инде теге ул каникулларга әле күпме үйіп бирәләр. Ул бит инде аның ял вакыты булырга тиеш бер караганда, менә шул кадәр күп үй эшләре бирелә хәзерге вакытта. Ул менә укымаган укымый инде аның сүздә юк. Әмма укыйм дигән балага ул шул кадәр күп үй эшләре дип саныйм мин, һәм бу менә шушындый балада шулай ук теге стресс тудыра, анда җыелып барыла. Бер яктан караганда менә хәзер әйтәләр инде балалар алар хәзер шул кадәр теге иркендә эшләре юк дип әйтәләр. Ул дөрестән дә шулай, менә физик тәрбия ягыннан караганда теге хезмәт дәресләре дә юк бит инде. Дөрестән дә хәзер кешенең ул кадәр теге эше дә юк балаларның. Әмма икенче яктан бу бит инде икенче әйбер менә акыл эшчәнлеге ягыннан балалар алар менә шаплап тулган. Әле ул кайткач та өендә смартфонда утыра. Анысын да өстәсәң, менә хәзер шул кадәр күп теге балага менә йөкләнеш кирип тула шундый башына. Шушы акыл ягыннан дип әйтүем инде мин физик яктан түгел. Бу әйбер дөрес түгел, һәм ул менә шушындый нервлы вазгыять тудыра. Мәктәп минемчә ул теге баланың бала чагын һәм яшьлеген дә тәэмин итәргә тиеш дип уйлыйм мин. Һәм менә контроль эшләр, әйме. Ул без укыган вакытта бит инде ширек азагында бер контроль эш иде дә, шуның белән шуны бирәсең контроль эшне һәм икенче елга күчереп китәсең. Икенче ширеккә күченәсең. Хәзер бит инде ул контроль эшләр көн сайын диярлек тест, көн сайын контроль эш, аңа балалар менә нихәл чыдарга тиештер. Шуннан соң тагын бик кызык әйбер, хәзерге уку системасының элек бит инде без 10 ел укый идек, әйме? Әле астрономия, сызым, хукук белеме шикелле белемнәр бар иде. Хәзерге вакытта 11 ел укыйлар. Астрономия юк, хәзер плоскоземельчиклар заманы, җирне яссы дип уйлаучылар заманы, әйме? Сызым юк, сызып тормасыннар, хукук белеме юк, хукукларын белмәсеннәр дигән шикелле инде, яки алар факультатив. 11 ел укыйлар. Хәзерге балалар менә 1 ел артыграк укыйлар, әмма аңа карап 10 ел укыган балаларга караганда күбрәк белем алып чыгалар дип әйтеп буламы? Менә минемчә юк. Аңа карап алай дип әйтеп булмый, әллә нинди белемнәр бирмиләр. Шуннан соң сорау туа, нәрсә укыталар соң шул кадәрле? Билгеле монда ЕГЭ әзерлиләр. Әле ул 9 класста ОГЭ бирәләр, әйме? Һәм менә шундый бер сәер әйбер бар. Менә 10 класста ул теге ничектер шәләй-вәләйрәк йөри торган иркенрәк заман укучылар өчен бирелгән. Бик теге гаҗәп ул минем өчен, нәрсәгә шушындый теге система кертелде соң инде. Бер караганда әйбәтрәктер инде, бәлки теге яшүсмер чоры булсын балаларның диптер инде. Шуннан соң әйтәләр инде менә мәктәпләрдә анда теге психологлар булырга тиеш дип әйме, менә дөрестән дә шулай, әмма мәктәпләрдәге хезмәт хакы ул шундый дәрәҗәдә, минемчә ул теге мәктәптә чынлап торып психологлар яхшы сыйфатлы психологларны алырга мөмкинлек бирмидер инде ул. Чөнки мин мәсәлән мәктәпләрдә шул дәрәҗәдәге яхшы психологларны бик күргәнем юк, күп итеп әйткәндә әле ул. Аның кадәр психолог илдә дә юктыр инде ул. Еш кына шулай мәктәптәге психологлар белән сөйләшкәндә шундый фикер туа. Бу кешеләр теге үзләренә психологик ярдәм кирәк булганга гына укымадылар микән, психолог булган дип укып уйлап куясың шулай дип. Үзләренә буларның психолог кирәк булгандыр инде, шуңа укыганнардыр инде дип. Һәм шуңа күрә алардан менә бу нинди ярдәм көтәргә була инде. Мин бөтен кеше турында да әйтмим, бик яхшы психологлар да бардыр, әмма күп кенә аралашуларның нәтиҗәсендә шундый фикер туа менә минем үземнең. Һәм кешегә әйтәләр бит инде, кеше рәхәткә түзми, михнәткә түзә, рәхәткә түзми дип әйтәләр, һәм хәзерге балалар алар теге рәхәттә яши дип әйтәләр, әмма менә минемчә теге хәзерге балаларның физик эше булмавы, шушындый акыл ягыннан, мәгълүмат кабул итү ягыннан зур йөкләнештә булуын булай дип әйтеп булмый минемчә. Бу дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә дә бу системаны үзгәртергә кирәк, әмма якын арада мин моның теге үзгәртелүенә бернинди үземдә өмет күрмим. Укытучыларга рәхмәт инде ул менә мәктәпләрдә чыдап эшләгән. Алар нишләргә тиештер? Алар
менә шушындый шартларга куелган. Ата-аналар нишләргә тиештер? Һәм инде балалар төссен дип әйтү. Яшьләр эшәке дип әйтәләр дә, тоталар да шуның белән бетерәләр. Алай түгел, мин моның белән килешмим. Мин уйлыйм, менә бу мәктәптәге мәгариф системасы ул мәктәп тәрбия учагы булырга тиеш.